Хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлнас Ибрахимова безнең бүгенге программада. Дөреслек безнең якта. Россия президенты Владимир Путин федераль җыенга юлламасын шундый сүзләр белән тәмамлады. Таң беленеп килә. Актаныштагы алдынгы хуҗалык базасында узган семинардан безнең репортаж. Мөмкинлеге шикләнмәгән Мисбах. Тормыш сынауларына бирешмәүче татар кешесе турында күркәм эшләр изеннән сәхифәсендә. 21 февральда Владимир Путин федераль җыенга мөрәҗәгать итте. Юллама 1 сәгать 45 минут дәвам итте. Үз чыгышында дәүләт башлыгы халыкара вәзгыятькә, махсус хәрби операция сугышчыларына ярдәм итүгә, халыкка социаль ярдәм күрсәтүгә, төбәкләрне үстерүгә зур игътибар бирде. Тулырак алдагы язмада. Федераль җыенга еллык юлламасын Владимир Путин Украиндагы махсус хәрби операция темасыннан башлады. Президент искәрткәнчә, аны үткәрү карары 1 ел элек кабул ителгән иде. Бу гамәл безнең ил өчен тарихи җирләрдә кешеләрне яклау һәм Россия территориясенең иминлеген тәэмин итү өчен эшләнде. Ответственность за разжигание украинского конфликта, за эскалацию, за рост числа его жертв полностью лежит на западных элитах. И, конечно, на киевском режиме сегодняшнем, для которого украинский народ, по сути дела, чужой. Украинский сегодняшний режим обслуживает не национальные интересы, а интересы третьих стран. Запад использует Украину и как таран против России, и как полигон. Чем более дальнобойные западные системы будут поступать на Украину, тем дальше мы будем вынуждены отодвигать угрозу от наших границ. Они намерены перевести локальный конфликт в фазу глобального противостояния. Мы именно так и все это понимаем. И соответствующим образом будем на это реагировать. Потому что в этом случае речь идет уже о существовании нашей страны. Көнбатыш һәм Россия гражданнары арасында икегә аерылу омтылышлары шулай уңышсызлыкка очрады дип белдерде Владимир Путин. Ул билгеләп үткәнчә, ил халкының күпчелеге махсус хәрби операция башлануын хуплады. Россия президенты сугышчыларның батырлыгы өчен аерым рәхмәт белдерде. Махсус хәрби операциядә һәлак булган сугышчылар һәм ветераннарның гаиләләренә аерым ярдәм булачак. Илдә адреслы ярдәм өчен махсус фонд булдырачаклар. Аның филиаллары барлык төбәкләрдә дә оештырылырга тиеш. Он будет координировать предоставление социальной, медицинской, психологической поддержки, решать вопросы санитарно-курортного лечения и реабилитации, помогать в образовании, спорте, трудоустройстве, предпринимательстве, в повышении квалификации, в получении новой профессии. Отдельная, важнейшая задача фонда – организация долговременного ухода на дому, высокотехнологичное протезирование для всех, кто в этом нуждается. Я прошу правительство совместно с комиссией Госсовета по социальным вопросам, по социальной политике, регионами в кратчайшие сроки решить все организационные вопросы. Работа Государственного фонда должна быть открытой, а сам порядок оказания помощи простым, по принципу одного окна, без казенщины и бюрократии. Россия иктисади сәяси яктан каршы торучыларның гамәлләреннән ныграк булып чыкты. Тыю басымы шартларында эш урыннарын саклап кала алганнар, товарлар кытлыгын булдырмаска, шулай ук бизнеска, логистиканы үзгәртеп корырга ярдәм итә алганнар. Владимир Путин хезмәткә түләүнең минималь күләмен арттыру турында да белдерде. Киләсе елның гыйнварыннан минималь хезмәт хакы 18,5%-ка үсәчәк һәм 19242 сумны тәшкил итәчәк. Үз юлламасында Россия президенты яңа социаль башлангычлар турында да игълан итте. Әйтик, илдә оборона предприятиеләре хезмәткәрләре өчен ташламалы аренда торагы төзеләчәк. Ул базар бәясеннән түбәнрәк булачак һәм квадрат метрлар өчен түләүнең бер өлешен дәүләт үз өстенә алачак.
Не обошел вниманием президент и налоговые льготы для компаний, которые будут покупать технологии, произведенные в России. Также будет введена специальная промышленная ипотека до 500 миллионов рублей на 7 лет, что поможет поддержать крупный бизнес-проект в России. Төбәкләрнең инфраструктурасы да яңа үсеш алачак. Элемтә, телекоммуникациялар һәм юл челтәре. Шулай итеп Мәскәү, Казан, М12 трассасын Екатеринбург, Шиләбе һәм Төмәнгә кадәр озайтачаклар. Киләчәктә Владивостокка кадәр дә. Региональ әһәмияттәге юлларны да төзекләндерәләр. Бөтен ил буенча трак коммуналь хуҗалыгы системасына да үзгәрешләр кертү көтелә. 10 ел дәвамында бу өлкәгә кимендә 4,5 триллион сум инвестиция кертәчәкләр. Үзгәрешләр мәгариф өлкәсендә дә булачак. Россия югары белем бирү системасы элеккеге эзенә әйләнеп кайтачак. 4тән алып 6 елга кадәр уку срогы белән. Кушылган яңа регионнарда ана капиталы программасы эшли башлаячак. Донецк һәм Луганск халык республикасы, шулай ук балалар 2007 елдан башлап туган Запорожье һәм Херсон өлкәләрендәге гаиләләр түләү алачак. Россия президентының федераль җыенга юлламасы 1 сәгать 45 минут дәвам итте. Чыгышында дәүләт башлыгы тормышның барлык өлкәләренә дә кагылып үтте. Максатлар һәм бурычлар куйды. Алда зур эш көтә. Аның беренче нәтиҗәләрен россиялеләр якын арада ук тоерга тиешләр. Шулпан Әмире, Фируза Насырова, Альберт Софиуллин, Татарстан яңалыклары. Тірліклерінің бош саннарын орттыру, келешекте заманча тұраклар түзу. Таң жауаплылығы шекленген жәмғайтының өз алдына қойған мақсатларының бірсі шундый. Ішлеклі семинар әлігі хужалық билемелері білен тонышудан башланып кетті. Хужалық жетекшісі сүзлеріне қарағанда, тірлікшілік юнәлішінде әлігі хужалықта ішлесі ішлер бар әлі. Яскаяқта ансы заманилер. Әйбет таналарында 35-33 тәрәсі берілер. Тірлекләрні ветеринария табибы һәр чак тикшереп барлап тора. Үзләрендә үк тояк кисү оештырылган. Бу эшчәнлек тірлекләрнең арасында тояк авыруын булдырмый калуда иң яхшы чара. Баштарында белә киңрәк, сөттә ким, үсек хуҗалык буенча март азакларына без чыгарбыз дип торабыз. Бөртеклеләрдән 92 мең центнер уңыр җыеп алуга ирешкән хуҗалык. Алдагы ел белән чагыштырганда бу күпкә артык. Былтыр бөтен головкабызны 40 мең җыган иде. Быел 94 мең головка җыйдык. 40 мең ул безгә где-то фуражга гына җитә торган икмәк. Бөтен бурычка 243 миллион. Хуҗалыкта техника ремонты буенча да эшләр алып барыла. Бу юнәлештә эшләр көйләнгән. Запас частьләр белән тоткарлыклар юк. Хуҗалыкның язгы эшләренә бу бүлекчәнең чәчү комплексы, авади чәчкечләре, культиваторы, тракторлары әзер. Бу культиватор, бу 150 тракторына уже бездән кайтты яңа трактор. Бөтен техника парасында илетештә түгел, һәм инде куйган чагында да храниликтә куйган чагында да бөтен условия баргачлар. Әйбәтләп тик-ток ясалып. Тірлекләрдән югары сыйфатлы продукция алу хуҗалыклар алдына куелган бурычларның берсе. Район ветеринария идарәсе анализларыннан күренгәнчә, сыйфат мәсьәләсенә игътибарны кичәйтәсе бар әле. Алия Галиуллина, Регина Саляхова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Октаныш районы. Дәвам итәбез. Күренекле җыр укытучысы, профессор, Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе Валентина Ласькога 23 февральдә 105 яшь тулыр иде. Шул уңайдан 27 февральдә аның истәлегенә вокал музыкасы концерты узачак. Чарада аның укучылары катнашыр дип көтелә. Валентина Ласько бөек педагог иде. Казанда вокал мәктәбен булдырган кеше. 1952 елда Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган. 1952-1983 елларда Казан дәүләт консерваториясында укыткан. Күренекле татар җырчылары Клара Хайретдинова, Зилә Сунгатуллина, Венера Ганиева аның укучылары. Ул бик озын гомерле булды безнең бәхеткә. Аның классына керергә бик күп теләүчеләр булды. Ләкин классы бик зур булгач, бөтенесен дә ала алмыйдыр инде. Тарихи кеше дип әйтәм инде мин. Казанская вокальная школа дигән менә шушындый зур исемне күтәртте ул безнең. Менә хәзер 75 ел булды безнең Казан консерваториясында. Аның монда бик зур өлеше керде. Безнең татар сәнгатенә аның хәтле биргән җырчылар әйтә алмыйм. Валентина Андреевна мәктәбен дәвам итәргә тырышам. Әлбәттә, инде барып чыгама юкмы? Инде бүгенге көндә хайран гына театрларда җырлый торган җырчыларым Аллаға шükür бар.
Спорт темасына көшәбез. Көрәшчеләребез Казанның Акбарс көрәш сарайында каһарман шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган милли көрәш бәйгесендә көч сынашты. Бәйгедә хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов булып кайтты. Хәзерге минутларда көрәш буенча ярышларда җиңүчеләрнең исемләре билгеле булыр. Аларны олы бүләк көтеп калды. Татарстан Республикасының көрәш буенча җыелма командасында катнашу һәм Татарстанның исемен яклау. Быел бу турнир 60-нчы тапкыр уздырыла. Татарстанның төрле районнарыннан җыелган иң көчле егетләр төрле үлчәү авырлыкларында бил алышты. 350'den artık körәшче килгән иде, 45 район. Көрәш 5 кискен барды. Шунсына сөйне бутырды. Тамашачылар бик күп килгән иде. Һәм алар һәрберсе һәрбер үзенең яраткан көрәшчесенә көч биреп утырдылар. Һәрбер үлчәүләрендә беренче урынны алырга лаеклы 5-6 көрәшчебез бар. Менә инде шушы көрәш нәтиҗәләре буенча без Татарстан җыелма командасын әзерләдек. Алар безнең апрель аенда Россия чемпионатында анда җиңүгә насыйп булса, Алла бирсә, дөнья чемпионатында катнашачаклар. Быел көрәш турнирында яңалыклар да бар иде. Яңа үлчәү авырлыгы барлыкка килде. 115 килограммлы үлчәү категориясын булдыру авыр үлчәүдәге көрәшчеләр арасында көрәшне гаделрәк итеп үткәрү мөмкинлеген бирде. 115 кило яңа вес, 100 һәм 130 иде. Башка весы 60-65 теге 5 бар бит. Монда 115 булуы күптән кирәк иде. Как раз минем вес 112 кило, миңа әйбәт булды. Монсында авырак булды шусыннан да. Төрле ел булды инде. Бу яңа соперник яшьләрдән килеп чыкты. Ярышларда беренче урынны Лаеш районы командасы яулады. Икенче урынга Ярчаллы командасы чыкты. Өченче булып Теләче районы спортчылары танылды. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яулыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Буа шәһәрендә Россиянең һәм Татарстанның от казанган табибы, Татарстанның элеккеге сәламәтлек саклау министры Камил Зыяддинов истәлегенә хоккей турниры узды. Арктика боз мәйданчыгындагы көчлеләр һәм җитезләр уенын җанатарлар белән бергә хәбәрчебез Мөршидә Җиһан да күзәтте. Хоккей уены һәр вакыт бер үк ысул белән алка уйнатудан башлана. Кем алдырып китә, шул җиңүгә бер адым алдарак. Булачак министр Камил Зыяддиновта да әнә шул җиңүгә омтылыш, башкалардан бер адым алда бару кичкенәдән тәрбияләнә. Аны чын ират итеп үстергән боз сарае Әлки авылы күле. Бүген Камил Зыяддинов исемендәге турнирда катнашучыларның да күбесе нәкъ аның кебек күл бозында чыныккан авыл малайлары. Монда матур итеп хоккей уйныйбыз, атласлар, балалар, дөрҗанлар чакырганнар. Бик кызык хоккей, менә без пока җиңеп барабыз, 9-1. Камил Зыяддинов истәлегенә багышланган хоккей турнирында 4 команда ярышты. Аның икесе буа данын яклаучылар булу, төбәктә спортка аерым әһәмият бирү һәм Арктика боз сараендагы тренерлар хезмәте нәтиҗәсе. Без инде конакларны сәламлыйбыз. Аларга теләйбез инде кызык уен, җиңүләр, инде оештыручыларга безнең исемнән, Ранис Рафич исемнән үзебезнең рәхмәтне белдерәбез. Камил Зыяддинов истәлегенә хоккей турнирын үткәрүнең башлап йөрүчесе һәм төп иганәчесе Буа якташлык җәмгыяте. Без инде 5нче ел Камил Шәгәровичнең хәтеренә багышланган хоккей турнирын Буада уздырабыз. Һәм яшьләргә спортны пропагандалау, аларга киң җәелдерү дип әйтик инде. Ул безнең якташлык җәмгыятенең эшенең бер юнәлеше. 13 ел сәламәтлек саклау министрлыгын җитәкләгән, һәр вакыт туган районына ярдәм итеп яшәгән Камил Зыяддиновны зур хөрмәт белән искә алалар туган төбәгендә. Турнир үткәрелгән боз сараеда заманында аның булышлыгы белән төзелгән. Медицина хезмәткәрләренә буаныкларга республика буенча Камил Шәгәрович булганда министр заманында буага бик нык ярдәм булды. Менә безнең үзебезнең училищебезне яңадан современный уровеньга күтәрдек без аны ул аның белән бергә эшләгәндә. Хәтер сагында торган турнир Камил Зыяддиновның туганнары өчен дә бик кадерле. Ел саен турнир үткәрү белән бер рәттән аның кабере дә зиярат ителә. Бу исән чагында шул зиратның менә кыймаларын, менә бу шыршавычны утыртуда бик зур эш көткән кеше инде ул, белгән шикелле. Менә ул истәлек,
Ул истәлекне без инде безнең татар халкында, мөселман халкында ул булырга тиеш. Без ынтырга тиеш түгел андый кешеләрне. Буа районының әнә шушы гади генә Әлки авылында үсеп, үз тырышлыгы белән зур җитәкче дәрәҗәсенә ирешкән Камил Зияддиновтан бүген Боз сараенда хоккей уйнаучылар гомумән яшь буын үрнәк ала. Мин бик беләм Камил абыйны, яхшы кеше була дигәннәр. Ул бу ветеран техникумын бетергәне. Бездә аларга ашап, шушы матур итеп хоккейны җиңеп, аларга яуларга тырышабыз. Уен бик матур үтә инде. Якташлык җәмгыятендә безнең төп спонсорларыбыз, алар үзләренең бүләкләре белән сөендерә безнең уенчыларыбызны. Һәм инде уен шундый дустана мөнәсәбәттә бара, бөтенесе матур, шат күңелле уйныйлар. Хоккей турнирының финалында Буа командалары уйнады. Нәтиҗәдә Шүпрәле командасы 3-нче, Буа ветеринария техникумы 2-нче урында, ә төп кубокка Арктика Боз сарае командасы ия булды. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары өчен махсус Буа районыннан. Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе композиторы Илмир Низамов һәм дуслар дип аталган зур тамашасы булып узды. Тамашачыга Эльмира Кәлимуллина, Алина Шәрипҗанова, Илүсә Хуҗина, Илгиз Шайхразиев, Идрис Газиев, Сәйдә Мөхәммәтҗанова һәм башка танылган җырчыларның тере тавышына сокланырга мөмкинлек булды. Әлеге тамашаны хезмәттәшебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Бик үзенчәлекле, башка кичәләрдән нык аерылып тора торган концерт. Концерт дуслар дип аталгач, Татарстанның халык шагыйре Ринат Харисның катнашуы да сер түгел. Чөнки композитор белән шагыйрь дуслыгы ул озак еллар буена иҗади дуслык белән ныгытылган. Хәзерге заманда татар сәнгатендә үзгәрешләр чоры. Алдагы буыннарның дәвамы булып талантлы яшьләр килә. Моның иң якты чагылышы музыка сәнгатендә. Менә нинди шәп җырчылар килде. Менә бүгенге концертта бүгенге татар иленең иң талантлы һәм иң кызыклы җырчылары катнаша. Һәм аларның башында дип әйтелгәндә композитор Илмир Низамов. Гаҗәеп талантлы яшь композитор, бүтән яктан да, аның симфоник музыкасы да бар, аның вокал музыкасы да бар, аның камера музыкалары да бар. Эльмир Низамов музыкага бала чактан тартыла. Бик яшьли музыка яза башлый. 14 яшендә Сембер өлкәсендә үткәрелгән яңа исемнәр музыка бәйгесендә фортепиано һәм скрипка өчен язылган ут биюе әсәре белән катнашып гран-при яулый. Алтын Казан мюзиклы, Кара Пулат опералары авторы, Хуҗа Насырдин, Хыял йорты, Кешеләр мәхәббәте һәм башка театр куелышларының музыка хуҗасы да булып тора. Бүгенге концерт программабыз зәвыклы дәрәҗәдә куелган эстрада җырлары. Менә эстрада нинди булырга тиеш, бүген Эльмир күрсәтергә тырышты. Минемчә, бүтән җырлар башкаручыларга инде туры килде. Шулай ук Эльмирның эзләве, күренеш, иҗатта ул яңа сулышлар эзли, яңа көйләр эзли, яңа текстлар эзли. Мин бик шат, чөнки монда чыннан да бу грандиоз тамаша һәм инде монда профессионаллар гына катнаша һәм алар белән бер рәттә тору минем өчен зур дәрәҗә. Эльмир Җәүдәт улы Низамов Сембер шәһәре егете, композитор, пианиношы, халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреаты, Россия һәм Татарстан Республикасы композиторлар берлеге әгъзасы, Муса Җәлил һәм Дамир Сираҗиев премияләре лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Казан дәүләт консерваториясенең композиция кафедрасы мөдире. Кешене бит тышкы дөнья изми сатмай, эчке дөньядагы давыллар үтерә. Фәрештәләр теле белән сөйләшә торган музыка әлбәттә кеше күңеленә ныклык бирә, яктылык, тотрыклык бирә. Кичәдә Эльмир Низамов иҗат иткән иң популяр әсәрләр яңгырады. Кайберләренең беренче тапкыр булуы концертның дәрәҗәсен тагын да арттырды. Фәннур Хәсәнов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.
Яңалыклар чыгарылышын күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Бүгенге героебыз Мисбах Абжаббаров. Ул тумыштан начар күрсә дә, зур тырышлыгы нәтиҗәсендә башка балалар белән рәттән укып, гади мәктәпне тәмамлый. Югары белем ала, аннары мәктәптә инглиз теле укыта. Сәяси икътисад белән кызыксынып китеп, студентлар өчен лекцияләр укый, китаплар яза. Мөмкинлекләре шикле булуга карамастан, үзе башкаларга ярдәм итеп яши. Бу үзенчәлекле кеше турында Ания Гыйбадуллина әзерләгән язмада. Беләгендә көч булып та ихтияр кеше булмаган. Күзләре булып та тормышның матурлыгын күрә белмәгән кешеләр шактый. Безнең бүгенге героебыз андыйларга гыйбрәт тә, үрнәк тә булырлык. Гел елмайып, уен көлке сөйләшеп йөри торган бу пар чынлап та күпләргә үрнәк була ала. Гомер көзе якынлашканда ялгыз калгач, моңа кадәр күршеләр булган Мисбах абый белән Наилә апа гаилә кырып җибәрә. Бүгенге парлы бәхетле тормышларына илткән сукмаклары гына шактый бырмалы һәм сикәлтәле була шул. Ә кемгә яшәүе җиңел диярсез? Ашыкмагыз. Туганнан соң бик озак, белмәм, бер аймы буена күз ачылмаган. Бала суыра да йоклый. Аннары күзне ачып карасалар, күз юк. Ул аска таба борылган икән. Булай тартып карыйлар да шут кына кырые күренә. Мисбах Исмагыйль улы Абжаппаров 1942 елның 29 гыйнварында Приморье краеның Шкотов районы Новонежно авылында дөньяга килә. Әтисе Исмагыйль Гыззатулла улы 5 баласын калдырып Бөек Ватан сугышына китә һәм кире әйләнеп кайтмый. Әнисе Әминә Хафиз кызы бер үзе балаларын үстереп аякка бастыра. Бигрәк тә төпчек малае. Күрмәүче Мисбахны кызыксынучан, белемле, көчле рухлы һәм мөстәкыйль кеше булып үсүендә роле зур аның. Явыз Маржа иде күрше. Куда пошел, слепой? Не, что он учиться сможет. Аның малайы инде 1-нче класста укыган иде. Узып та китте, мен 4-нчегә күчтем, ул 3-нчедә тагы утырып калган иде. Менә шулай 4-нче класста инде күзем күрәсен әзрәк күбрәк калыккан. Әни дәфтәренең сызыкларын яңадан линейка карандаш белән калын итеп сызып бирә иде. Шунда гына мен инде аны борын терәп күрә идем, ул сызыкларны яза идем. Көндәлек тормышта барысында үз эшләргә өйрәнгән. Бәлки кайбер иратлардан бераз остарактадыр әле. Көн сайын физик күнегүләр ясый, салкын су белән кыена. Казанда күп минем кебек кушны куркытучылар, ялан тәпи карга басып гысел кыйынучылар. Кайсы китап кирәк, кол сузып кына алам да шулай укыйдым. Гади тулы канлы тормыш белән генә яшәү канәгатьләндерми Мисбах абыйны. Сәяси икътисад фәннәре белән кызыксыну аның алдына яңа максатлар куя. Күрмәсә дә үз фикерләрен һәм ачышларын китапка туплый башлый. Беренче китабын машинкада үзе бастыра. 10 бармаклы метод белән, асыл белән баса идем. Икенчесен диктофон ярдәмендә яза. Кайбер җөмләләрен 20 тапкыр үзгәртеп яздым. Гаҗәеп бу кешенең фатиры бер кайчанда буш тормый дияргә мөмкин. Эш өстәле каршындагы стенада зур портрет. Аны Хайдар Сәйдбатталов бүләк иткән. Хәтерләсәгез, сәхифәләр безнең берсендә без бу күренекле рәссамның хатыны, иренең музеен оештырып йөрүче Илфира апа турында сөйләгән идек. Биектау районының Тырнаяз авылыннан йорт эзләгәндә бу гаилә Мисбах абыйда яшәп торган икән. Рәхмәт йөзеннән Хайдар Гызаир улы дустының портретын ясый. Хатыным, үлгән хатыным, ул да Наилә иде. Ул 2002 елны үлде. Наиләнең ире 2008 елны үлде. Андары кушылыштык инде. Менә хәләлем хәзер Наиләм.
Мисбах абый әле авыру хатынын, аның әнисен тәрбияләп, хөрмәтләп соңгы юлга озата. Какая чистенькая бабулька. Вам памятник надо поставить. Мне там не надо памятник, дальше деньгами. Язмыш тумыштан каршылыклар китереп куйса да, Мисбах Исмагыйль улы тормышта югалып калмаган. Үзен гаҗәеп белемле, киң кырлы шәхес итеп тәрбияли алган. Шуның өстенә кешеләргә мәхәббәте дә, ышанычы да сүнмәгән. Һәр вакыт ярдәм кулы сузарга үзе әзер ул. Кеше буласы килә. Кеше буларга кирәк. Тырышырга. Кимсереп яшәмәскә кирәк дип әйтәләр. Әйе. Ания Гыйбадуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан соң эфирда Хәерле көн Татарстан тапшыруы. Бүген студияда кунакта Җылак фильмының режиссеры Алмаз Нургалиев булачак. Ә без сезнең белән сау булашабыз, исән, имин булыгыз.